Az degenden umuman bugün şunday zaman җитте, гуманитарий белем белән генә, гуманитар һөнәр белән генә тормышта мин шактый кыен. Безнең яшьләр хәзер бик прагматик, алар сум белән исәплиләр. Шарысында да шуңа күрә дип уйлыйм, әгәр дә әдәбият сындыра алмый икән бу якында, матди яктан да, килүчеләр әлбәттә энтузиастлар күп булмаячак ахыргача. Съездга минемчә менә бу ниндидер хәл иткеч съездларның берсе булырга мөмкин дип фаразлыйм мин. Ягъни я без бер юлны сайлаячакбыз һәм үзгә хәл, элеккеге хәлдә калачакбыз, яисә нәрсәдер яңартырга тырышып караячакбыз. Тегесе булган чиракта нәтиҗәсе билгеле инде, бу яксы булганда нәтиҗәсе билгеле, ләкин алай һич югы нидер өмет барлыкка киләчәк. Һәм мин менә шушы өмет яклы. Нинди үзгәрешләр көтәсең конкретно? Мин язучылар берлеге үзенең эшчәнлеген форматын үзгәртер дип ышанасы килә яңа идарә сайлангач. Ул ниндидер теге торгынлык хәлендә булган оешмадан бу гадәти тормыш-көнкүреш мәсьәләләрен хәл итү белән чикләнмичә, ниндидер зуррак мәсьәләләргә дә алыныр дип ышанам. Әдәбиятны пропагандалауга мәсьәлән, рус телле безнең милләттәшләребез белән язучылар белән элемтәләрне, акланышларны барлыкка китерү, Төркия каләмдәшләре белән элемтәләрне барлыкка китерү тәрҗемә өчен җыйга салу. Проза, поэзия, драматургия секцияларын ниндидер яңа сулаш кертү, аларны бәлки күп дәрәҗәдә онлайн форматта уздыра башларга, ягъни әле язучылар үзләре генә түгел, тамашачылар да карап. Менә шушындыйрак рухта инде һәм тырышканда, эшләгәндә минемчә уңай нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин.